Моңарчы югалганнар да, без бу утрауда ялгыз түгел, һәм барыбыз да моны беләбез. Алар безгә һөҗүм итә, алар зыян китерә, безне урлый, үтерә. Аларга игътибар итәргә вакыт. Даниэль, син монда нишлисең? Мин кара төтен күрдем. Шул төндә алар килде. Сезнең 3 юл бар. Йөгерергә, качарга, яки үләргә. Хәзер мин ниятебез бар дип кенә әйтә алам. Әйе, джунглига барып динамит табарга һәм капыны шатлатырга. Аннары кешеләрне шунда яшерергә. Динамит анда күпме торган Ходай гына белә. Шуңа үзегез шартларга теләмәсәгез, мин дә барам. Уңышлар сиңа да. Күрешербез. Әйе, әлбәттә. Туры итеп тотабыз. Әйдә, әйдә, әйдә. Сау бул, Винсент. Клэр, барсы да китә. Мин китә алмыйм, аңлыйсыңмы? Минем балам һәм мин ардым. Мин аны күтәрә алмыйм. Ул юеш. Һәм бөтен җирдә ком. Минем чүпрәкләр бетте. Мин булыша алам. Моны миңа беркем дә өйрәтмәде. Аңлыйсыңмы? Барсы да әйбәт булачак. Ни өчен һәркем шулай ди? Сезнең балалар бар әллә? Кояш байыганчы барып җитәргә кирәк. Мәгарәләргә килеп җиткәч, анда калыгыз. Калганнар ияреп киләчәк. Сәйет. Миңа пистолет кирәк. Беләм, Джек аларны сиңа бирде. Миңа берсен бир. Мин Клэрны якларга тиеш. Руссо башкалар кояш байыгач килә диде. Руссо акылдан язган. Әгәр алар итәрәк килсә, синдә корал булганда, мин үтерүчегә аттым, хезмәт күрсәттем. Син психик яктан тотрыксыз. Корал миндә калачак. Ләкин син гел монда түгел. Миңа пистолетны бир. Клэрга булышырга теләсәң, әйберләрен алып бар. Бу ярдәм булачак. Кара кыя. Ул монда ничек эләккән? Без дә монда эләктек. Әйе, бу яхшы аңлатма. Туктагыз әле, көтүңез. Без диңгездән берничә чакрым ераклыкта. Ул монда цунами вакытында эләккән әллә? Эй, сез кая? Шартлаткыч карап базында. Руссо, көтүгез. Сез сораганны эшләдем. Сезгә динамит кирәк. Мин сезгә кирәк түгел. Ярар, китсен, Джек. Ничек кире кайтачакбыз? Мин күрсәтермен. Шайтан. Ишеттегезме? Динамит базда, әйдә. Туктагыз. Мин динамит белән булышырга сүз бирдем. Өрәк карапка керергә юк, сезнеңчә монда калыгыз. Мин монда Арнст белән калам.